Сәрия ханым, сіз біздің Көмеш қыңғырау газетасын оқушыларға өзіңіздің аулагы батыл проект турында сөйлеп кетсеңіз енді қысқаша ғана. Хәерле көннәр, хөрмәтле укучыларыбыз. Без Аулак и батыл проекты белән укучылар арасында да халкыбызның йолаларын, гореф-гадәтләрен чагылдырган һәм халкыбызның күңел җәүһәрләре булган җырларын сәхнәгә алып менгән батыл ярышлар оештырабыз. Ул ярышларда безнең әдәби бәйге, әдәби ярыш, батыл инде бил алыш дигән сүз, командалар әзерлек белән килеп, татар әдәбияты классикасын бергәләшеп укып, без мәктәп программасы белән шул мәктәптә, нинди мәктәптә укысак, рус мәктәбе программасына аларның әдәбият дәреслегеннән, татар мәктәпләре өчен татар әдәбияты дәреслекләреннән махсус биремнәр әзерләп килеп, без йөзек салыш уеннары уйнатып, балаларыбызда китап укуга һәм әдәбиятка мәхәббәт уяту максаты белән яшибез. Һәм безнең Аулак и батыл беренче июньдә Балташта булган иде, һәм без балаларны яклау көнендә Хәкимҗан Хәликовларны, Шәүкәт Галиевларны бергәләшеп укыдык. Ул очрашуга безнең Киров өлкәсе Малмыж районыннан килгән иде бер команда. Балташ һәм Күкмара районнарыннан командалар килеп, Казан командасы килеп, ким дигәндә бер батылда 30-40-50 кеше кулына татар әдәбияты алып, әдәбият укыбыз бергәләшеп, менә без киләчәктә дә шулай эшләрбез мәктәпләрдә. Бәлки әле балалар бакчаларында да әзрәк гадиләштеребрәк, балалар әдәбиятына, балалар җырларын өйрәтеп, кечкенә яшьтәге балалар өчен ала бирсә, ансында андый сораулар да бар бездә, андый кызыксынулар да бар. Кызыксынучы булганда без илһамланып эшлибез. Һәм ала бирсә инде мәктәптә генә түгел, балалар бакчаларында да киләчәктә аулак илләр оештырып, кечкенә генә, нәни генә сувенирлар белән, матур туган телебездә чыккан китаплар белән, әдәби китапларны пропагандалап, бергәләп эшләрбез дип көтеп калабыз сезне. Әле Чаллы мәктәпләрендә булганы бармы шушы проектның? Чаллы балалар белән. Чаллыда балалар белән булганы юк, Ләйсән иҗат берләшмәсе белән булды, Алабугада студентлар белән булганы бар, педагогика институтында. Мәктәпләр белән без менә бу якларда булганыбыз юк, дөресен әйткәндә. Буада булдык, Әлмәттә гимназиядә, Ризаэттин Фәрхетдин гимназиясендә булдык. Балалар бик белемле һәм бик талантлы. Алар татар әдәбияты классикасын гына белмиләр, алар әле бик күп нәрсәләр беләләр, алар халкыбызның җырларын, алар бишек җырларын да беләләр. Алар үзләрен һәр яклап талантлы итеп һәм балалар әдәбиятын да беләләр. Алмаз Гыймадиевның әсәрләрен, кызыклы хикәяләрен андагы балалар, менә 6-5 сыйныф укучылары шундый матур итеп сәхнәдән сөйләделәр, сәнгатьле итеп. Субханалла, сокланып карадык без аларга. Районнарда, шәһәрләрдә булмасын балалар безнең туган телебезне яраталар, балалар безнең кызыксыналар, балалар әдәбияты белән дә әдәбият дәресләре киметелүгә карамастан, без инде Алла бирсә, Муса Җәлил, Тукай, Такташ, Хәсән Туфаннарны бергәләшеп укырбыз, вакыт табырбыз һәм гореф-гадәтләребезне өйрәнергә зур мөмкинлек бирер ул Аулак и батыл дип өметләнеп калабыз. Рәхмәт. Менә сез бит инде үзегездә балалар әнисе, үзегезнең балаларга менә татар телен өйрәтүе ничек кыен булдымы, ничек өйрәттегез, шушы усул белән ничек булды ул? Безнең балалар Казанның данлыклы 2-нче татар гимназиясендә белем алдылар. Аллага шөкер, аларның инде аттестатларында Коръән хәрефләрен укыткан, 2-нче чит тел, гарәп теле нәндә билгеләре бар. Алар гарәп телендә, Коръән телендә, Коръән хәрефләрендә өйрәнделәр. Һәм инде аларында уңышлы гына укыдылар. Иншаллары бар, инде 5-тә 5-кә язган, Аллага шөкер, анда укытучылары да төпле, нигезле, шуңа күрә бик яратып йөрдек. Булай балаларым Мәскәүдә укыса да, татар гимназиясендә белем алган балам, Мәскәүдә белем алып, Мәскәү университетында
белем алса да, ул инде анда югалып калмады, үзенең белгечлеге буенча практик үткәндә эшкә урнашып, студент вакыттан эшләп, укыды, зур компанияда бүгенге көндә эшли. Аллага шөкер, әни мин татар гимназиясында укып надан калганмын дигән сүз әйтмәде. Безнең балалар менә физиканы да, төгәл фәннәрне дә, бөтен фәннәрендә татарча укысалар да, икенче улым да Казанда университетта белем ала, информатика факультетында, һәм ул да безнең алай белемгә, телне өйрәнү белемгә хилафлык китермәй, киләчәккә балта чапмый ул. Бу инде аермачык мисал итеп үземнең балаларымнан әйтәм, анда татарча укыган икән төгәл фәннәрне, ул инде берни белми калмый дигән нигезсез бер катлы ышанулардан туктарга вакыт инде, чөнки баланың күңелендә булмаса, гаиләдә әти-әнисе сөйләшмәсә балалар белән, һәм инде мәктәптә дә урысча гына, бөтен фәннәрне урысча гына укытып, җитмәсә инде татар теле дәресләренә киметтеләр, бөтенләй киметтеләр бит инде. Андый нидә бу очракта инде татар мәктәпләре дә милләтне, телне саклап калуга үзләреннән зур өлеш кертәләр дип беләм мин. Миңа калса, ул татар мәктәбендә укыган бала ниндидер бер артта калган белеме түбән бала дигән сүз түгел. Менә бу улымның мисалында да әйтә алам, балаларымның мисалында да әйтә алам. Һәм безнең менә Камәрия Зиннуровна иде директорыбыз, безнең ата-аналар җыелышын ул үзе башлап җибәрде, һәм без татар теле әдәбият бүлмәсендә идек. Анда шундый зур шәхесләр бар, шул зур шәхесләрнең портретларын элгәннәр, һәм алар барсы да менә шул шәхесләр татар мәктәпләрендә белем алып, татарча белем алган шәхесләр һәм күренекле булган, тормышта үз урынын тапкан, җәмгыятьтә үз урынын тапкан шәхесләр. Хәтта аның менә ата-аналар җыелышы да ниндидер бер тәрбияви чара кебек гимназия ул. Җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сезгә Аллаһ Тәгалә сәламәтлек, уңышлар телибез. Рәхмәт.